Башкортостанда беренче ир-егеттер форумы оештырыла. Сара апрель айында Торатау конгресс холлында үтә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров. Зариф Закирович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Беренче ир-егеттер форумы турында яңалыкты кызык кына кабул ителде. Бу үзенә күрә Хатын-кызлар советының төрле советына һәм башка җәмәгать оешмаларына оештырган байрамнарга җавап дип әйтергә мөмкинме? Оны җавап дип әйтергә булмады белән бергә яшәп дип уйлыйм. Чөнки моны безнең бөтен республикала хатын-кызлар оешмалары күптәр, алар әүдәме шәйдәр. Шул вакытта безнең республика бер касанда ирдәдән оешма булмаганда һәм әлеге вакытта юк та. Шуның өчен без менә утырып яшәттә битендә ирдәдән баһан күтәрү буенча шунда оешма төзедек. Ул атала безнең рәсми рәвештә Башкортстан Республиканың атайларды ролен күтәрү буенча ирдәр коры оешма дип атала ул. Ул безнең бөтен республикаларда шәйсәк. Һәр районда безнең буласак битендә үзебезнең филиалдары бар дип уйлыйбыз инде. Оның максаты нимәлә? Менә безнең бит минем карамакка соңгы елларда безнең атайларның рольләре барыр кәмене дип әйтергә кирәк. Әсәйдәрнең бит рольләре зур, әйттем бит алар шәйдәр күп. Менә шул вакытта хатта бит менә кайһы бер менә хәлдәр була битендә атай үзе торып кала балалары менә. Шул вакытта алар бит белмәйләр ничек эшләргә икән, балалардан тәрбияләргә ничек аларга теге оформ итәргә кирәк битендә, ничек ул пособиелар шул вакытта минем карамакка аларга ярдәм да кирәк дип уйлыйм. Һәм әлбәттә менә бездә яшәп тордык битендә соңгы вакытта безнең бит өйләрдән дә минем карамакка тәрбияһе җитешмәй, ата-әсәнең тәрбия итешмәй, атайларның беренче сиратта. Чөнки менә мин үскән вакытта әгәр дә егет армияларда хезмәт итмәгән икән, улга ул теге хурлык батыгайны. Аслында бүген ир-егетләргә, безнең җәмгыятьтә гомумән ир-егетләргә тәрбия биргән сакта уларга хәрбилек хезмәтләрен бирергә тырышалар. Чөнки һин буласак солдат, илама, һин илеңдә хакларга тиешең, хаклаусы итеп күрергә теләйбез. Әмма бу тимәк караш үзгәрә соңгы вакытта. Әлбәттә үзгәрә тиеш тә ул, чөнки менә безнең битне шул тәрбия җитешмәүдән ул. Менә минем атаем мәрхүм үстерде битендә, улым һин җигет кеше һәм һинең бурысың илеңдә хакларга, үзеңнең хакларга гаиләңдә халкыңды дип өйрәтте ул. Әйтгәне бит менә һин бер касында улы кеше баштан утырга тиеш түгел дип, кеше китеп бара икән, һин уның битендә улы кешенең ярдәм тәдишен дип битендә, улы кеше утыра икән автобуста, һин бастыра икән бер касында утырма дип аңлатты. Һәм бүген тәрбия ничек? Тәрбия минем карамакка барыбер ундай эшләр алып барылмай. Безнең битне шул оешма максатыла, шуны тәрбия алып барылһын дип уйлыйбыз. Менә без уйлыйбыз инде шунда безнең актив ирдәр алар безнең күптәр. Күп балалар әлбәттә балалар да күбрәк буга тиеш. Хәзерге вакытта бит тоже яшьләр балаларды бит инде күп тудырга тырышмайлар. Оның бит баланы карарак, ул бит менә минем карамакка ул бәләкәстән өйрәнеп үтәтиш битендә. Балалар күп буга тиеш. Чөнки безнең балалар күп булмаһа, безнең халкыбызның киләчәге юк дигән хәбәр. Җәмгыятьтә тагыла бер абортларда бары тик хатын-кызларда гаепләйләр, әмма монда ир-егетләрнең дә җаваплылыгы бар. Димәк, ошо турында игътибар итәргә булырга тиеш. Әлбәттә, ул бит менә әгәр дә ир кеше үзен бит тота бит, ир һәм агасын ир тота, хатын-кызда бит ул абортка бармайсак дигән хәбәр. Ул бит нәйтсәк, әйдә менә мин ул баланы караячакмын, мин ул баланы күтәрәсәкмен, бергә яшәп битендә һин борсылма, бергә яшәп үтерәсәк бит әйтә, минем карамакка хатын-кызда йөрмәсәк. Хатын ул бит нимәсен бара, чөнки ул әйе, теге торлагы юк битендә, эшләгән эше юк битендә, ул ирнең дә битендә эшләгән эше юк, шуга битендә аптырап бара битендә ул. Теге котырганнан бармай, шуның өчен минем карамакка шулай да булһа, һаманда уларда әдрәк бар дип беләм абортларда. Санапта ир-егетләрдә без яклаусы, хаклаусы төрле илебездә генә түгел, хатын-кызларды көсселәрдә яклаусы итеп күрергә теләйбез. Әмма закон сыгаручылар палатасында күпселекте тәшкил ирләр тәшкил итәлә, һаманда гаиләлә яберләү гәргә кагылган закон үтмәй. Бу нимәгә бәйле? Әлбәттә, ул законның теге каршы булганнар күптәр. Миңа карамакка закон булырга тиеш. Чөнки ир дигән ир бер касанда көчле ир, бер касанда хатын-кызга күтәрмәйсәк. Көчләр яберләмәй дигән проектта башлый. Әлбәттә, шулай буласак. Шуның өчен менә мин әйткән дә бар битендә, әгәр дә кем уйлый икән үзен теге көчлемен дип ул көчлегә токма тиеш түгел, көчлемен хукугышын ул. Менә мәсәлән минем хукушып караган. Минем карамакка дөрес түгел, шуның өчен безнең битне шул оешмагында, чтобы хатын-кызга кулы күтәрә кирәкмәй ул. Ул менә көчләргә кулдыра кирәкме, алар яклашырга кирәк, кирәсенсә битендә. Тагын да безнең бит менә оешманың нимә максаты безнең карамакка, ул менә искелекте бетерү. Шул битендә суррогатта хатуды бетерү. Менә мин яңрак булдым битен Баймак районында үткән аналыгына.
онда актив ирләр күптәр. Улар үдәйтләр битендә. Оешма эшләгәннәгез битендә әйдәгез бергәләшеп эшләйек, без әдер бит торалар. Шулай бугас битендә эшләргә кирәк дип беләм. Уларда битендә оештырып бергәләшеп, менә законга битендә үзгәртә көтү буенча мин битендә әдермен. Һәм алар менә һәйдәшеп битендә нинди үзгәрешләр кирәк. Менә шул вакытта иләргә битендә юридик ярдәм да кирәк була. Шуларда ярдәм итеп битендә эшләргә тиеш дип беләм. Тагыннан безнең авылда да бер проблема мин карамакка. Бөтенләй хас түгел, шулай баһала безнең бит кайбер бер авылларда һамында зыяраттар тышындык хәлдә. Минем карамакка шул идарәне карарга тиештәр. Улар битне оешып битне бергәләшеп, шуны талартып битне яшьтәдә сыгарып, эшләр битне тарталар. Ул бит минем карамакка савап була. Һәм яшьтәргә лә ул битне тәрбия яктан файдалы булсак дип беләм. Бу тагы бер тапкыр җаваплылык турында һөйләшәбез, демәк. Әлбәттә. Һәм җаваплылык ул бары тик ниндидер хаклау, яклау, тәртиптә тоту гына түгел, ул үзеңнең сәламәтлегең өчен дә җаваплылык тыю. Бuna эскелек тураһында һүз башлагас, әлбәттә закондар бар, айрым көндәрдә спиртлы эчемлекләрне һатмау буенча. Әмма бары тик закондар менән генә аяк тормышка кешеләргә әлбәттә алабызмы, тагын ничек популярлаштырырга мөмкин сәламәт яшәү рәвешен? Минем карамакка безнең оешманың шул буласак битен тоже бер эш дип алайм. Безнең караганыбызда планлаштырганыбыз ул да булса сәламәт тормыш алып бару. Балаларны спортка алыктыру, үзең шөгыльләнергә бит һәм үзеңнең балаларыңны спортка алыктыру. Чөнки бала битен спортка алыкка, ул битен теге бөтен насар нәмәләрдән уйламаячак битендә. Ул көсөрәк булсак битендә, ул исән һау булсак битендә, һәм һаулыгы һәйбәт булсак. Менә без яңаракны без законда кабул иттек, беренче укуда. Ул да булса, менә әгәр дә кеше спорт матчлары не икән, ул бассейнга йөри икән битен, балалардан бергә йөрүһә, бөтенлеге барып йөрүһә битен, ул түләле битен, түләгә шуның 13% битне кире халамын кире кайтарырга. Ну, әгәр дә 120 меңгә хәтле дөрә булса, ул 15 меңдә 600 максанага кире кайтарылсак. Минем карамакка ул да кешене теге спорт менән шөгыльләнергә, шундый этергез күз булсак дип беләм, максат итеп. Республикала һәр бер районда бассейндар төзелә, бала санлап та максатка ярашлы булыр ине. Икенче яктан, безнең бит менә шул районда без бассейннарда, улар үзләренең үдәре пакетыга тота алмыйлар. Не оккупация дип әйткәндә инде. Әгәр дә минем карамакка кеше күбрәк спорт шөгыльләнһә, уларда битендә үсәчәк, уларда битендә ремонт итсәк битне, шуның өчен минем карамакка монда атайның роле бик зур. Чөнки атайлар үзләренең битен балаларын йөртәләр. Әйдә менә улым кызым, шунда ошо 2 көн без барабыз бассейнга дип үзе йөрәһә, улар йөрәчәкләр. Үзе йөрмәһә, әлбәттә балалар үзе тәрбия бирмәячәкләр. Менә мин үзем ел һайын тырышам, малаянда алам да, безнең теге шул паркка барып саңгыла йөрибез. Әлбәттә аны йөртмәһәң, үзе барып йөрмәячәк ул. Ул барып балага битен яткан сөйдә ул файда битне. Мине карамакка ул атайлар битен күптәр. Һәр атай үлгә булып торырга тиеш бу яһәттән сынлапта. Без әле менә шундай бит хәтта конкурс дип объявить иттек. Һәр бер бала инде үзенең ата турында язып, безгә ебәрә инша ебәрә. Ничек ул минем атаем дип. Без шул битен балаларда һанан тапшырсак буларга бүләктәр. Димәк, без әкренләп кенә Сарага әзерлек тураһында килеп туктанык. Шулай итеп, бу Сара форум ул ничек үтәр, кемдер катнаша ала, гомумән ничек катнашырга мөмкин? Безнең әле бит булсакны безнең беренче номинация спорт менән шуланган атайлар битен балаларны оттырган, теге эшкуарлык мәшәгать атайлар битендә. Асын теге күп балалы атайлар, монда атайлар асында күп бит, уларда һөйләмәләр генә. Менә минем белүемчә кайбер битне 5-6 бала булган атайлар, улар балаларның үзләре булышлар битне, балаларның үзләре битне йөртәр күрсәтәргә, шундыйлар белән сакырып, уларда менә әле бара битне конкурс, шуларга номинация буенча тапшырсакбыз, шунда медальләр һәм бөтен наградалар. Һәм медаль тураһында ла аерым ишетелә. Ул Ириге даны дип атала, шулай бит. Ул атала рус башкортса ил терәге дип атала, руса апостроф дип аталасак. Һәм шул битендә һәр районда битне үткәрелә конкурс, улар битне киләр безгә монда. Бездә шул комиссия карап битендә, уларда хайлап, шунда без сакырып, 16 апрельдә аларга шулар тапшырсакбыз. Ничек катнашырга теләк белдерергә мөмкин? Кайда гариза тултырыргамы? Кайда мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Безнең контактлар сәхифәләр анда ялган теге положениелар бар анда, бөтен конкурс. Интернет сәлтәрендә табарга мөмкин. Анда бар. Минем үземнең теге шәхси битендә дә бар, контактта, Инстаграмда һәм Фейсбукта, онда бөтен ялган, бөтен положениелар бар. Заявкаларны тутырган, ничек ибәргән, анда без куәтләгән. Форумда ул бары тик бына шундай наградалар тапшыру, медальләр тапшыру һәм еңүчеләрне билдәләү генә түгел, ул нинди дә булса мәсьәләләр турында ла һөйләшү. Әлбәттә. Нинди мәсьәләләр турында һөйләшәсәк? Безнең онда буласак битендә 4 секция буласак, онда битне шул безнең илдәребезне сакырып, спортсменнарны сакырып, эшкуарларны сакырып, икенче төңгәрәккә онда һөйләшү буласак битендә һәм һунан бит йыелышып,
тәкъдимнәрне тыңласак, тәкъдимнәрне тыңлап битендә үдебезнең план эшләбездән һәм ул шул планнар буенча без эшләбездән алып барасакбыз. Монда әлбәттә без сакласаклар үдебезнең шундай Башкортстанның атыл ирләрен, улар бит үзләренең бөтендә тәкъдимнәрен көтнәр. Акылда сакласакбыз, улар битендә ничек яшәргә, нинди ютыкта яшәргә, ничегрәк улар күрәләр. Мин шуның өчен шундай ирләрнең көтеп калам инде тәкъдимнәрен, фикерләрен. Ир-егетләр коры хайланамы, акылдар коры мәсәлән шундай индидер органнар буласакмы? Әйе, безнең буласак орган битне, безнең буласак совет дип атала ул. Онда безнең шул битне күренекле ир-егетләр буласак, шунда йыелышып, хөрәдәрдә битне үдеп хәлитсәк без бергәләшеп. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сынатта булышыгызга уңышлар теләйбез. Тәүге эшегез ошонда һөҙөмтәле булһын дип әйтеп калабыз. Һәм мөгаен да республикала яшәүче барлык ир-егетләрде һәм атайларды был конкурста катнашырга сакыраһығыҙдыр. Әйе, әлбәттә. Анкеталарында безнең әйтем битне булдырылган. Һәркем катнаша ала. Әлбәттә, шундай безнең актив идарәбезне көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.